Бүтін дөнья хижап көненә багышланган кичәдә мөселманча киенүнең фазиләтләре турында гына сөйләшеп калмадылар. Бу аңлашыла да, чөнки гүзәл затларыбыз яшәү рәвеше һәм кылган гамәлләре белән дә, ичке дөньялары белән дә матур һәм иң мөһиме бәхетле булырга тиеш. Ә моңа ничек ирешергә? Мәңгелек бәхеткә юл каян? Бергәләп шул сорауларга җавап табу максаты куелган иде. Хатын-кызның бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка ирешү серләре турында сөйләштек. Чөнки бу дөнья белән генә калып булмый. Яшь кызларыбыз өчен бу бик файдалы мәгълүмат дип уйлыйм. Аларның әле тормышлары алда. Шуңа күрә фикерләп, аңлап яшәсәләр, әйбәт булыр иде. Яршалы шәһәреннән килгән кунак туристлык агентлыгы директоры Гөлнара Галимуллинаның чыгышы мәҗлестә күтәрелгән теманы тагын да тулыландырды. 2 югары уку йорты тәмамлаган Гөлнара ханым ничек дингә килүе, хиҗаб кия башлауы һәм бизнеска ничек кирип китүе турында сөйләде. Пригласили меня на такое красивое мероприятие, дали возможность выступить перед такой доброжелательной аудиторией. Тема выступления моего была «Хиджаб и бизнес». Я рассказала о том, как я пришла в религию, как я одела хиджаб, как я это совмещала со своей основной работой, со своей деятельностью как директора туристического агентства, какие сложности в связи с этим я испытывала, как их преодолевала. Шарага Мөслимдәге урта мәктәпләрдә укучы кызлар да чакырылган иде. Кызларга матурлык, нәфислек өстәүче, мөселманча киенүгә тартылу хисе балаларыбызда кичкенәдән үк формалашсын иде ди чараны оештыручылар. Балалар кичкенә вакыттан исламча яшәргә, исламча фикер йөртергә, күңелләрендә яктылык, йөрәкләрендә изгелек тутырып, аларның яшәүләре, үсүләре безнең барыбызга да куаныч һәм шатлык булыр дип өметләнәбез. Укучы балалар мәктәптә белем алганнан тыш, алар инде бүтән яктан да гыйлемле булырга тиешләр дип уйлыйм. Һәм бу очрашу, аннан соң Чаллы шәһәреннән килгән Гөлнара ханымның мастер-классы бик үтемле булды. Балалар да үзләренә кирәкле эш гамәлләрен киләчәктә кулланырлар дип уйлыйм. Мөселман хатын-кызларының актив тормыш белән яшәвен, кул эшләре белән яратып шөгыльләнүен чагылдыручы күргәзмә дә күпләрдә кызыксыну уятты. Яшь кызлары булса тора, менә аларга бигрәк тә файдаланыр инде. Бүген һәр кайсы инде аның менә шуннан нидер сабак алып, гыйлем алып, нидер тәҗрибә алып, уйланып, әле кызларыбыз кайткач әле әниләрегез белән кемнәрнең әйбиләре бар әле сөйләшеп, фикерләшерсез. Кичә әнә шулай ишкерсез һәм җылы атмосферада үтте. Анда катнашучыларны озакламый узачак вәгазь бәйгесенә дә чакырдылар. Әлфинур Нугманова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.